Тапшыруга килгән алдагы котлау сәламе Абдреева авылына аша. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен күркәм хатын-кыз Мустафина Гөлия Гали кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән абысы Рәшид, апасы Дания котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Матур гаиләдә беренче бала булып, безнең сөекле сеңелебез якты дөньяга аваз салган иде. 1991 елда беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап керде. 9 сыйныфны уңышлы килеш тәмамлап, Димитроград шәһәренең Молочный техникумына укырга да керде. Кулына дипломын алган яшь белгеч 2006 елны булачак тормыш иптәше Мустафин Ринат Рәис улын очратып кияүгә чыкты һәм янәдән туган авылына кайтты. Бер елдан соң бу матур гаиләдә нәсел дәвамчылары, беренче уллары Раил да дөньяга туды. Яшь ана аеруча пешерергә яраты сәбәпле мәктәптә пешекче булып хезмәт итә башлады һәм анда 5 ел хезмәт куйды. Инде 2014 елны якты йолдызыбыз кызлары Алиночкада туды. Хәзер инде Гөлиябез 2 ел үз кибетендә эшләп килә. Кадерле Гөлия, туган көнең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганыбыз юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелебездән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы. Үстергән газиз балаларыгызның җылы карашларын тоеп, алар бәхетенә куанып, сөенеп яшәгез. Бер Аллаһыбыз сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен. Урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, юлларыңда яхшы кешеләр булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәң дә син һәр вакытта шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк, шундый булып кал да. Яратам, сыкланам, хөрмәт итәм. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, Гөлиянең гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур үтсен синең көннәрең. Якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, туры булсын йөргән юлларың. Гөнаһсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең. Исән булсын барча һәр кемнең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Хөрмәтле Гөлия Галиевна, матур 35 яшьлек юбилей тантанагыз котлы булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тең парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тең парың, ынтыла